Бүгін 14 июнь жұмға эфирда Соба дұқынары телевидениесі. Атна информацион студиясында сізді мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш. Бүгін біздің программада. Тәгәрмәшлі парад Собада Россия күнін үзенчәлекле билгеләп үттеләр. 50 елға 50 укучы Соба гимназиясын тамамлаучылар очрашуы. 13 яшында хезмәт кенәгәсен ачкан Халисә Нургалиева 90 яшын каршылый. Хәзер барсы турында да тулырак, бу атнада 12 июнь Россия көнен бәйрәм иттек. Календарда кызыл белән билгеләнгән бу дата әле чагыштырмача яшь бәйрәм. Һәм аның асылында яшь буында патриотизм рухы тәрбияләү ята. Собалар моны аңлаган хәлдә Россиянең туган көнен нәкъ менә балалар катнашында зур чара оештырып уздырып җибәрде. Район үзәгендә тәүге тапкыр балаларның тәгәрмәчле тәүге транспорт чаралары белән парад үтте. Ул көнне Собаның үзәк майданында балалар өчен ясалган барлык тәгәрмәчле техника җыелды. Тәгәрмәчле бишек, коляскалар парады үткәрелә дигән сүзгә бераз сагаеп карасак та, үзәк майданга әйткән вакытка коляскалар, велосипед, пульт белән эшли торган машина, самокат, скутерлар белән йөрүче нәниләребез җыелды. Бәйрәмгә исем дә куштык. Тәгәрмәчле парад дип атадык без аны. Бу чарага һәр гаилә бик зур хәзерлек һәм хәстәрлек белән килгән. Тәгәрмәчле парадны күзәтү генә дә үзе бер дөнья, үзе бер бәйрәм. Нинди генә әкият һәм мультфильм персонажлары юк биредә. Татар малае һәм татар кызыннан алып, төрле милләт, һөнәр, әкият геройлары булып киенгән балалар. Парадны тамаша кылырга килгән собалар ул көнне чын мәгънәсендә күрмәгәннәрен күрделәр. Әмиттеләр дә безгә, без шуннан уйладык та шуңа чыктык. Балаларны да киендердек, үзебез дә киендек. Шундый матур бәйрәм бергә беренче тапкыр чыгабыз. Безгә бик күңелле булды, бик ошады. Соба район мәдәният йорты хезмәткәрләре дә балаларның күңелен ачу өчен бик тырышканнар. Үзәк китапханәдә эшләүчеләр мастер-класслар оештырдылар. Чәч тараш, карточкага төшерү салоны, шәфкать туташы, юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнү, ябыштырып рәсем ясау кебек күргәзмә салоннарга балалар килә тордылар. Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр дә тәгәрмәчле парадның алгы сызыгында булды. Әлбәттә безгә бу бәйрәм бик ошады. Гаиләбез белән барыбыз бергә бу чарага бик теләп әзерләндек. Транспорт ягын безнең әтиебез кайгырды. Ул көн-төн йокламыйча диярлек әлеге транспортларны ясады. Энебез белән берлектә инде һәм киемнәребезне без әбиебез белән бергә, аннары бакчабыз безгә маскалар белән бераз ярдәм итте инде. Барсына да чиксез рәхмәтлебез. Бу бәйгеләр киләсе елда да бик кирәк, бик күркәм, бик матур. Киләсе елда күбрәк масштаблы кешеләр, халык күбрәк булыр дип ышанып калабыз. Соба үзәгендә Рәсәй көнендә әнә шундый күзгә күренмәгән бәйрәм тамаша үтте. Аннан һәр кем канәгать калды. Безнең бүген дәүләтебезнең көне. Инде дөрсен дә Россиябызда зур уңышларыбыз, инде республиканы әйтеп киткәндә ул зур өлешен кертә. Һәм инде менә Соба районының каждый гаиләнең шушы бәйрәмгә ничек итеп килүе оештыручыларга бик зур рәхмәт. Менә уйлап чыгардылар үзебезнең киләчәк буынны парад итеп ясарга. Һәм үзләренең коляскалары беләнме, кем самокаттамы, кем велосипедтамы. Инде бүген
nişiklerdir texnikadan kitu, ajeyo, yürü, şunu samakatlarını kullanı, ulsapitlarını kullandırı. Şu aybirler bilen köngül aşı, zor aybir. Keleşekte de şulay etiyenli balalar bilen birge bulganda bizden keleşeğimiz durdan. Şunun için bütünüzge isensinlik, sağlık, tazalık, baylık bulganın ilgiliğini görüp, balalarının ilgiliklerini görüp, hemalarını terbiyelep, biz nişik terbiyeliyiz balaların, keleşek durmuşu uşunday ulaşaq. Bayram bilen. Кеше гомерендә онытылмас мизгелләр күп, шуларның иң кадерлеләре бала чак, үсмер чак, мәктәп еллары белән бәйлән. Һәм бу хатирәләр кайчан яңара дисезме? Әлбәттә, очрашуларда. Безнең иҗат төркеменә Саба гимназиясен моннан 50 ел элек тамамлаучыларның очрашуында катнашырга туры килде. Тулырак Гөлшат Галиакбарова хәбәрендә. Моннан 50 ел элек Саба гимназиясын тамамлаучылар бер очрашырга иде дип март айында ук янып киеп йөри башлыйлар. Бер-бирләре белән хәбәрләшәләр, сөйләшәләр, көнен килешәләр. Байлар сабасында яшәүче Ибраһим Шәкүров сыйныфташларын, яшьтәшләрен барлауны башлап йөри. Ул аларның һәрберсенең тормышыннан хәбәрдар. Бу очрашуга без быелгы елның март ахырында туңган идек, сыйныфтагы безнең беткәнгә 50 ел була. Шуңа күрә мин алып барам үзебезнең классыбызның барлыгы 10 классы инде 30 бала барлыгы. Bundan çok da başladık. Diğerden televizyonlardan şularına уже Fazıl Mehmet, Abdülün Khariz, Bakir Rakib, Dimadi Mecid, Safinya Enise, ana ağlı vasıyalar уже bakılga küçkem olup çıktılar indi. Şularının barısında telefonlarını alıp her birisine şaltatып çıktım ben. Кыяшлы матур иртәдә Саба урамнарын нурга күмеп очрашуга ашыктылар. 50 ел гомерне шигереп торып, мәктәп елларына кайттылар. Гимназия ишек алдында ук күрешеп, хәлләрен сораштылар. Әлфия Мөхәммәтова барсында сагынып, ашкынып очрашуга килгән. Моңа кадәрге очрашуларда катнаша алмагач, 50 ел күрешмәгән сыйныфташлары белән сөйләшер сүзләр аеруча да күп иде. Иң истәлеклесе быелгы очрашу булырга тиеш, чөнки 25 ел элек очрашканда biz Үзбекистанда идек, мин ул вакытта кайта алмадым ул очрашуга. Бу минем беренче очрашу мәктәп битергәннән соң. Үзгәргән без, һәммә безгә күз җилләре кагылган инде. Кайберләрен таныдым, кайберләре мине танымады. Аңлаштык, күрештек. Табыштык бер-беребезне. Мәктәп тәмамлауга 50 ел тулу уңайыннан очрашкан элекке Саба урта мәктәбе укучыларын иң сөендергәне үзләренә белем биргән укытучылар белән дә күрешү булды. Гөлзар Галиева, Рауил Гомәров, Кифая Исмәгыйлова әле бүгендә тормыш ваклыкларына бирешмичә яшиләр, гомер итәләр. Ул вакытта мәктәп директоры булып эшләгән Нурислам Насибуллинның да очрашуга килүе укучыларга гүя канатлар куйды. Мин бу очрашуга бик дулкынланып килдем. Үземнең моннан 50 ел укыган классташларымны, шурдашларымны, үземнең яшьтәшләремне күрдем. Бигрәк тә үзебезне укыткан укытучыларыбызны күргәч, минем күңелләремдә аларга карата рәхмәт хисләре туды. Шул елларда эшләгән, безнең семьяда 6 баланың тәрбия биргән, барлык 6 баланың да директоры булган Нурислам Фатхулловичка бүгенге көндә мин зур рәхмәтем. Очрашу үзе дә истәлекләргә, хатирәләргә бай булды. Нурислам Фатхулла улы Насибуллин өчен бу чыгарылыш аеруча кадерле. Булар миңа бик кадерле чыгарылыш укучылары, чөнки мин беренче ел эшләгән мәктәптә беренче мәртәбә чыгардык балаларны. Миңа ул вакытта 28 яшь иде. Менә алар бик тәртипле булдылар, бик тырышып укыдылар. Ул 69 ел узган әле балаларның мәктәптә белем алырга дип йөргән чаклары, анда тәртипсезлекләр булмады. Мин аларны яраттым. Без алар белән гел очрашып, линейкалар үткәреп, булган кимчелекләрне вакытында җиткереп, һәм матур гына әйтеп яшәргә тырыштык. Олимпиадаларда катнаштылар, алар җиңүләр яуладылар. Гомумән мин бу беренче чыгарылыш укучыларын бик хөрмәтлим, чөнки минем беренче мәктәптә беренче мәртәбә ишкан чыгарылган кызлар, егетләр инде булар. Менә алар барысында урыннарын таптылар, хәзер эшлиләр. Кайбердән танып та бетереп булмый инде, чөнки вакыт бар бит, 50дә 17, 67 яшь, 67 яшьлек кызлар, егетләр инде үзләренең тормышларын үткәргәннәр,
матур итеп яшәгәннәр, балалар үстергәннәр, оныклары бар. Без бик бәхетле. В общем, менә шулай очрашып, шулай итеп матур итеп аңлашып яшәгәнгә. Мин бу беренче чыгарыш кызларыма, егетләремә киләчәктә дә тормышта уңышлар телим. Гаилә бәхете, сәламәтлек, оныкларын исән-сау карап үстергә язсын, балаларны игенен күреп яшәсеннәр. Мәктәп тәмамлаганда нинди һөнәр сайлауың бик зур әһәмияткә ия. Һәм бу очракта укытучыларның йогынтысы да бик зурды. 40 елга якын мәгариф өлкәсендә эшләгән Гөлшат Кәримуллина. Мөршидә апа бала шәкыялын тегүче булуны шынга ашырган. Без укытучыларыбызны бик сагындык. Ләкин күбесе инде вафат. Менә исән-сау булганнарын таныдык. Гөлзар апаны да, Рауил абыйны да, Нуристан Фатхуловичны да таныдык. Әлбәттә безнең юлыбызда алар маяк булып тордылар әлбәттә. Мәктәптә укыганда кем буласың дигәч, тегүче булам дидем, үзем дә сизмәстән. Онны бетердем дә, тегүгә урнаштым, бер җиргә дә укырга бармадым. Шуны башта халатлар гына тиктем, аннары качествоң яхшы дип заказ цехына төшерделәр. Анда пәлтәләр тегәләр, анда гомер буе пәлтә тиктем, инде 28 ел стажым бар. 50 ел bir кешегә күп гомер ул. Әле шуңа 17-18 яшьнедә истәсәң 70-кә якын була. Ул еллар эчендә кеше башыннан ниләр генә кешми, нинди генә вакыйгалар булмый. Шуңа күрә сөйләшер сүзләр дә күп. Яшәвем Юлбатта, мин үзем Мингәр кызы. Мин 8-не бетердем Тимершыкта. 2 ел менә Сабада укыдым. Без Д классында укыдык. Безнең класс җитәкчебез Галия апа. Галия апа хәзер исән түгел инде, бакыйлыкка күчте. Безне укыткан укытучылар барсы да дип әйтерлек, менә Гөлзар апа гына исән-сау, барсы да бакыйлыкка күчеп беттеләр инде. Безнең үзебезнең класслашларыбыз да күбесе юк инде хәзер безнең арада. Менә Урта Сабада укучы 5 малай бар иде, берсе калмады, бөтенесе бакыйлыкка күчеп беттеләр. Без хәзер исәннәр менә шушында кайтканнар шушында инде. Барыбыз да җыелырга сөйләшкәник, менә кайберәүләр кайта алмады. Авырту сәбәпле. Үземнең дә менә аягым авырса да килдем, әле бик күрәсем килде. 50 ел бик күп гомер бит инде. Менә без бу инде бик озак көттек инде. Аллага шөкер, менә килеп җиттек. 50 еллык очрашуга килдек. Барсында кутлау үткән бәйрәм белән. Тазалык, саулык, тынычлык, тигезлек булсын. Саба урта мәктәбе ул елларда бүтән Саба районы авылларыннан җыелган балаларны берләштерүче учак булган. Төрле авылдан килгән балалар белем белән бергә беренче тормыш сабакларында алганнар. Мәктәптән йөрү ул вакытта хәзерге вакытта кебек автобуслар юк иде. Төрле машиналарга утырып килергә туры килде. Ул вакытта интернет бар иде безнең. Безне күбрәк интернетта торгызасылар килде укытучыларның вакытында кайтып, ашап, дәрес хәзерләп, икенче көнне мәктәпкә вакытында килеп җитү өчен. Авылга кайтып йөрсәң, соңга калырга була. Безнең ул вакытта мин бик яхшы хәтерлим, математика укытучысы Ишалин Барьяви бар иде. Бик истә калды инде ул безнең, бик әйбәт укытучы иде. Менә аларны искә төшереп, безне сатышларны инде ул, сатышлар сез анда күпер төбендә наза уйнарга кайтасыз дип, һәр вакытта дагы нитеп торадыр я, кисәтеп куядыр инде. Интернет торасы, вакытында дәресне хәзерлисе, вакытында мәктәпкә киләсе. Шушы Саба мәктәбендә 9-10 классларда укыдык. Сатыштан килеп, үзем төп чыгышым белән Сатыш авылыннан. Монда инде хәбәр килде дә, шулай очрашу була икән дип, бик шатланып, бөтен эшләребезне калдырып, кайтырга булдык. Бик күңелле, күңелләр тула. Кайберләрен таныйбыз, кайберләрен танымыйбыз уже. 50 ел вакыт үтеп киткән. Менә шулай итеп, шундый зур бәйрәм оештырган өчен, кем оештырган, аңа бик зур рәхмәт. Сөйләшер сүзләр, истәлекләр бер очрашуга гына бетәрлек түгел иде. Санаулы вакыт тиз үтә шул. Яшәү көче биргән бу мизгелләр сыйныфташлар күңелендә әле озак сакланыр.
Оныклары өчен бал әби булса, сабаларга ул умартачы Халисә исеме белән таныш. Байлар сабасында яшәүче Халисә Нургалиева безнең киләсе хәбәребез герое. Бу көннәрдә аңа 90 яшь тулды. Улуг юбилеена Рәсәй президентыннан юлланган котлау открыткасын һәм бүләкләр тапшырырга районыбыз җитәкчеләре килде үзенә. Әни туган көн Нургалиевлар гаиләсендә һәр чак көтелгән зур бәйрәм. Бер туганнар, иң якыннар аны бергә җыелып билгеләп үтәргә тырышалар. Елга бер килә бәйрәмнең быелгысы айрыша истәлекле. Газиз әнкәйләренә 90 яшь тулган. Байлар сабасында яшәүче Нургалиева Халисә Якуб кызының бу күркәм яшьле туган көне районыбыз җитәкчелеген аның өенә китерде. Biz sizne şun konudan tebrik ederiz. Min rayon başlığı isminden, şahsen öz isminden, indi rayonun советы, başkarma komiteti var mıydı? Barlık kolektif isminden, hem rayon halkı isminden sizne zor юбилейiniz bilen tebrik ederiz. Şu ılık юбилейiniz bilen esenlik, sağlık sizge, tazalıq, tanışlıq, iminlik bolsa, bağlarınız bilen, anıklarınız bilen motor ettirip yaşarga nasip bolsa, Xuday bergen bunlardan sağ selamet bolup, ağır işe. Biz bilemiz indi siz kinosetdə işlegen kişi. Bugünkü gündə kinoset yok dağın. Siz var, Allah'a şükür. Siz anda metodist bolup işlegen. Şuna göre siz şunday motor jigitler, kızlar östürgensiz. Sabah şehir yerleri halkı isiminden 9000 halkı yaşı bir sesin şunun. Sana esenlik, sağlık, ağırtmışa. Anaklar kullanışı görüp. Simyağız bir itaatli, tertipli. Kütüp durdu beni. 100 yaşlarına da kilerge yazsın. Халисә Нургалиева зур юбилеена зур эшләр башкарып килә. Бу буын каршында илебез халкы бурычлы булуын Рәсәй президенты Владимир Путин да котлау сүзләрендә ассызыклап үтә. Таякка эшләгән заман кешеләре бездей Халисә апа үткәннәренә кайтып. 30 жыл мин колхозда бер тиенсез бушка умарталыкта эшләдем. Умартачы минем һөнәрем. Жай көне бу узак яшәвемнең сәбәбе жай көне урманда, кыш көне урман кисәбез. Кыш көне дә урманда мин. Ноябрьдә китәбез, мартта кайтабыз урманнан. Квартирада торабыз инде. Төрле җирдә, төрле авылларда, төрле районнарда. Хәзер Камский листрам хозларда да булды мин. Бишутта салт едек. Менә шулай яшеккә кайтсаң, сөйләр сүзләр хәттин күп. Йосыф Алан авылында туып үскән кызның хезмәт стажы 13 яшеннән ат фермасында эшләүдән башлана. 15 яшендә инде ул умарталыкка урнаша. Һәм бу хезмәткә аның 30 ел гомере багышлана. Лайыклы ялга киткән эш урыны Сабаның кино шелтәреннән методист вазифасыннан була. Зур байлыгы балалары. Тормыш иптәше Хашим белән 2 кыз, 2 малайга гомер бирәләр. Аларны илгә көнгә игелекле итеп үстерәләр. 4 бала үстердек. 2 балай, 2 кызы. Менә улы кызым үлеп китте шул инде. Ләлә Хашимовна. Менә Илһам, шуның артыннан улы малай булып кала инде. Аннары монда бер кызым бар. Ансы алар бүтүнесе дәген благодарностлар белән 4 еллык авылда укыдылар. Аннан соң Сабада укып бетерделәр. Аннан соң һәр берсе институтка үзләре кирделәр. Бер нинди мәшәкатебез булмады. Шул ки үзләренең укулары буенча эш урынына урнаштылар. Нургалиевлар Саба халкына хезмәт иткән гаилә. Әтиләре Хашим абый районның атаклы агрономы, кыр эшләре белгече. Район гәҗитенең үткер каләмле хәбәрчесе иде. Улы кызлары Ләлә Саба гимназиясендә, Сәләтле балалар мәктәбендә директор урынбасары вазифаларын югары дәрәҗәдә оештырып алып барды. Ни кызганыч, бүгенге шатлыклы вакыйгалар шаһитләре түгел алар. Әти дә, кыз да 2011 елда каты авыртудан вафат булалар. Улы уллары Илһам бүгенге көндә лесхоз картлар йортын җитәкли. Әни кеше минем умарталык эшемне дәвам итүчен дип горурлана аның турында. Минем 2нче класста укыган вакытта Илһам минем ярдәмчем булды. Улы кызым Ләлә бал сугырткан вакытларда безнең бакчага үйнең тәрәзәсе ачыладыр. Шуннан гына бирәбез рамнарны. Ләлә шунда суыртып тора инде өйдә. Менә шулай итеп шул гомердән бирле Илһам хәзер үзе умартачы булып, үзенең хуҗалыгында асрый инде. Умарталары күп. Менә шул гомердән бирле минем малаем һөнәрле булып калды. Бик чийнеп, бик яратып эшли уланы. Умартага буе да җитмидер инде.
Биже кырчага дип җырламады берде. Әни белән бәләкәйдән әни умартачы булып эшләде безнең колхозда. Бәләкәйдән аңа ярып мин умарталыкка бара дим. Менә шушы һөнәрнең төп нигезләрен шул вакытта ук белеп калган идем. Аннан соң үскәч үзем кызыксынып киттем. Хәзер көндә инде менә үзем эшли торган картлар йортында да безнең умарталык булдырдык без. Анда чыгып мин шуларны карап бераз тынычланып керәм, ял итәм. Һәм үземнең өй янында да бераз умарта тотам. Бик бөртекләп түземлек белеп түземлек туплап инде башкара торган хезмәт. Бу эш бик күп тырышлык һәм белем сорый торган хезмәт. Мин әнигә рәхмәтле, чынлап та бу һөнәрне әнигә ярып мин башлап җибәргән идем. Илһамия апа бүген әнисен котларга Казан каласыннан кайтып җиткән. Әнисе аның белән табиб кызым дип горурлана. Безнең әни инде ул үрнәгән булды һәр вакыт. Аның җилкәсеннән утлар, сулар бөтенесе дә узды инде. Ул безне балаларны менә ничә бала тапкан, тәрбия биреп, югары белемле итеп, тормышлы итеп барыбызны да. Аның һәр вакыт иртүк торган, ашарга пешкән, чипчиста бер вакытта да мин аны күрмәдем. Юк, менә иртә белән йоклап яткан, уже ашарга әзер бөтен әйбер. Һәр вакыт үрнәгән булды. Аннары соң алай гына да түгел. Безгә җәй көне авылда торабыз бит инде, урман янында. Казаннан аның ничә хисабын да белмим, кунаклар кайта иде. Балаларын калдырып китәләр иде. Әни пишкә менә 5 пирог бәлеш салган идем, эштән кайтканчы берсе дә юк инде. Яңадан пешерә башлыйм дип әйтә иде. Менә шулай итеп безне үстерде ул. Аннары соң туганнарының балалары да бездә турып, укып, университетларга керүчеләр дә булды. Ул шундый киң күңелле. Аңа һәр вакыт менә әтинең туганнары, үзенең туганнары, син үзеңнең балаларың түгел, безне тәрбияләп, балаларыбызны тәрбияләп үстердең диделәр һәр вакыт. Хәзер дә рәхмәтле. Туган апа, синең кеше кебек киң күңелле кешене күргәнебез дә юк. Алланың рәхмәте яусын сиңа дип торалар инде барсы да. Шулай ул аларга ярдәм иткәнгә күрә, ул туганнар барысы да безгә ярдәм иттеләр барсы да. Рәхмәт. Нинди теләкләр әнигезгә туган көненә? Әнигә иң беренче нык сәламәтлек телим. Аннары озак яшәсен әле безнең белән шулай. Ул безнең күңел яктысы, күңел җылысы бөтенебезгә дә. Әле шулай итеп озак итеп безнең белән менә аралашып, һәрберебезне көтеп, без аны бик яратабыз. Туганнар менә бөтенесе әни, улы әни инде ул безнең дип әйтәләр инде. Менә шулай аралашып яшәргә Алла бирсә. Узын гомер бирсен. Илшат төп йортта калган кеше малай. Алар тормыш иптәше Резида белән мал табиблары булып, шәхси эшмәкәрлек эшен алып баралар. 2 кыз үстерәләр. Зур шатлыклары күптән түгел генә яңа йорт җиткереп чыгалар. Әниләренә анда урын иң түрдән. Хәзер мин Илшат тәрбиясендә яшим. Аллага шөкер, бик бай, мин 2 киленем бар, 2 малаем бар әле. Оныкларым бар. Бик күбалар. Аллага шөкер, менә бик тырышлыклары белән шушындый матур яңа булды. Инде яңа өйгә чыгасы булгач, иң беренче мине кертеп утырттылар шушында. Әни инде озак яшә, синең хезмәтләрең күп булды, бик күп эшләдең, безне тәрбияләп үстердең, хәзер шушында озак яшә инде дип. Бүген дә бик күп озак яшәргә куштылар инде. Без әнине бик яратабыз, ихтирам итәбез. Ул безнең өчен иң якын кеше. Бу безнең әнибез балалар арасында безне берләштереп торучы кеше. Ул менә бу гаиләнең тотанагы инде. Аның һәрбер сүзе күп әйтсә дә, әз әйтсә дә мәгънәле, бик һәм безгә һәрбер сүзе аның ярдәм итә торган сүз. Һәм аның әйткән сүзе һәр вакытта дөрес булып чыга. Ярар дип китсәк тә кай вакытта барыбер әничә эшләсәң әйбәтрәк була. Шуңа күрә гел әнинең сүзеннән чыкмаска тырышабыз. Сәламәтлек телим әнигә. Күп сәламәтлек, бәхет, шатлыклар күп булсын, кайгы, хәсрәтләр ура булсын.
хәерле озын гомерләр телибез. Олы-улы Илһам белән килене Илсиярның да әниләренә әйтер сүзләре иң изгеләрдән. Тормыш башлаганда, балалар үстергәндә әти-әни иң олы терәкләребез иде. Әле дә әни ышыгында сөенеп яшибез диләр. Кадерле әниебезгә, семьябызның терәгенә бүген 90 яшь тула. Без 4 бала әти белән бергә үстерделәр алар. Без Ирактагы кечкенә генә Йосыфхан авылында туып үстек. Һәм менә билгеле әти-әнинең безне үстерүдә керткән хезмәте сөйләп бетерлек түгел. Ифрат зур. Без инде 50 елда туган 50 елларда туган балалар. Тормышның әз генә авырлыгын без дә күрдек. Менә хәзер дә башка сыймый. Әти-әнигә никадәр көч, куәт табырга кирәк булганында ул вакытта бөтен семьяда ишле балалар иде. Ул һәрбер семьяга шулай булган инде. Безне өстне бүтән итеп, тамакны тук итеп һәм тиешле төпле тәрбия биреп алар үстерделәр. Ул вакытта төп тәрбия инде ул эш тәрбиясе. Без үзебездәген бик яшьли, бик кечкенә бала чактан кул арасына кирип, инде төрле йорттагы хезмәттә катнаша башладык. Әтиебез бүген көндә мәрхүм. Әниебез менә Аллага шөкер 90 яшьлек юбилейын бүген билгеләп үтә. Әйтәсе килгән теләкләр бар. Әниебезнең менә семьябызның бөтенлеген саклауда керткән өлеше гаять зур. Әтиебезнең кызурак холыклы, бик хәрәкәтчән кеше иде, кызу кеше иде. Әни инде сабыр, бөтен нәрсәне алдан уйлап төпле, уйлап эш итә торган кеше булды безнең. Һәм менә алар икесе бергә шушы матур семья булып яшәп, безнең 4 баланы үсеп аякка бастырдылар. Монда әнинең керткән өлеше билгеле гаять зур. Әниебезгә билгеле өлкән кеше саулык, сәламәтлек телибез бөтен балаларыбыз исеменнән. Әниең булган кеше әле ул бәхетле кеше. Ул һаман дагы терәк булып тора. Үзеңне ятим итеп туймыйсың. Ничектер әни күңеле сизәдер инде, ул еш кына шалтырата, улым, борчуларың юкмы, авырмыйсыңмы син дип. Ничектер бүген тыныч йоклый алмадым мин дип, синең бөтен тормышың тәртип барамы дип, ул һаман да кызыксынып тора. Ничектер күңеле туяның. Менә әнисе булган кеше ул, мин кабатлап әйтәм, бик бәхетле кеше. Менә шул бәхеттән безне тормыш Ходай Тәгалә аермасын иде инде. 85 елда мин шушы нигезгә килен булып килдем инде. Җәй көне, бик матур көннәрдә. Мине әти белән бик олылап, зурлап каршы алдылар. Шуннан бері бик тату, бик әйбәт яшибез. Балаларны карарга булыштылар инде бик. Апабыз Ләлә белән бик яраттылар үзебезне дә, балаларны да. Безгә килгәндә дә без аларны бик яратып каршы аладыр инде. Хәзер дә шулай. Безгә ярдәмнәре дә күп булды. Ул вакытта. Шул бик тату яшәдек инде. Аллага шөкер. Менә хәзер 30 елдан артык бит инде. Аңа иң изге теләкләр инде, иң матур теләкләр. Миңа инде ул шушындый акыллы, шибәр, егет үстереп бирделәр алар. Бик акыллы булды. Әти әйе, ирем белән бик тату яшибез, балаларны бик ярата. Оныклар бар бит инде хәзер, үзебез әби. Менә әти белән әнинең монда аларның зур өлешләре зур инде, балаларның шундый тәртипле булуларында. Әнигә инде иң изге теләкләр, һаман да шулай зирәк, акыллы булып, ярдәм итеп, киңәшләр биреп безгә, үзенең акыллы киңәшләрен биреп, әле һаман да шулай озак, сәламәт булып яшәвен теләп калабыз. Әби, Дәвани, Әбекәй дип оныклар да Халиса апа янәшәсендә бөтерелде бүген. Аларның кулдан язган шигырьләре, котлаулары иң җылы тәэсирләр таратты. Эй, әбием, Әбекәм, кояш күрүе гомерең, сәламәтлек бирсен Ходай. Озын булсын гомерең, әбием сине яратам, туган көнең белән авыртма, сау сәламәт бул, күз тимәсен. Әби, туган көнең белән мин сине яратмам, сау сәламәт бул.
olmam. Bir tuğan günü bile çok selamet. Костюм әлсе туган көне. Менә шулай гөрләп үтте Халиса апаның туган көне газиз балалары янәшәсендә. Әни булган өй ямьле, анда пешкән аш та тәмле шул. Шушы бәхетле минутларның вакыты шикләнмәсен, әниле нигездә ел саен күрешүләр насыйп булсын дип типте Нургалиевларның йөрәге. Бүгенге көндә алар нинди бәхетле. Төп нигездә балаларны әниләре көтә. Тәрәзәләр әни күзләре. Бу атнаның тагын бер 90 яшьлек юбиляры Шәмәрдәндә яши. Анна Михайлова да шул уңай белән фатирында кунаклар кабул итте. Үз өендә, үз көенә яшәүче бәхетлеләрнең берсе ул Анна Михайлова. Саулыгына да зорланмый. Паспорттагы яшьтән күрсәткән саннарны да аңа һич кенә дә бирәсе килми. Туган көненә кунакларны матур итеп киенеп, шәп кәеф белән шатланып, елмаеп каршы алды. Россия президенты Владимир Путинның котлау открыткасын аңа башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Марат Бахманов тапшырды. Район җитәкчелеге бүләген социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хужин алып килгән. Поздравляем вас с таким большим праздником. Спасибо большое. Крепкого вам здоровья желаем, счастья, благополучия, чтобы внуки вас всегда радовали, правнуки радовали, чтобы вы им дальше помогали. Спасибо за ваш труд, который вы в тяжелые годы работали. Никаких условий в то время не было. Вот это сейчас мы как в раю. Аллах шикр шлабит. А сейчас хочется вам пожелать крепкого здоровья. Анна Михайлова тумышы белән Миратәк авылы кызы. Бала чагын авыр сугыш еллары урлый. Урман кисү эшенә йөргәннәре әле дә хәтерендә. Тимер юл аша бик күп агачларны кисеп, эшкәртеп җибәрергә туры килә аңа. Сугыштан соң Шәмәрдән участок шифаханәсенә санитарка булып урнаша һәм бүтән эшен алыштырып йөрми. Лаеклы ялга киткәнче үзен шушы һөнәргә багышлый. Ит утырып килгән бу ханымнар аның хезмәттәшләре. Яраталар, хөрмәт итәләр үзен. 90 яшенә дә теләкләре иң изгеләрдән. Анна Михайлова аларның һәр кайсыннан ихлас котлаулар, бүләкләр кабул итте. Иң кадерле кешеләре, балалары да янәшәсендә бүген. Алар тормыш иптәше Валентин белән 3 бала үстерәләр. Матур юбилейларны гына тигезлектә каршылау насыйп булмый. Гаилә башлыгы моннан 11 ел элек бакыйлыкка күчкән. Бүгенге көндә юбилярыбыз олы кызы Ольга тәрбиясендә яши. 4 онык, 6 оныкчыкның әбисе. Бу гаиләдә туган көннәрне иң якыннар белән билгеләү матур традиция. Бүген дә нәкъ шулай булды. Күңелле аралашып, хатирәләр яңартып, озак утырды алар. Хәзер спорт темасына булган бер хәбәребез 8-9 июнь көннәрендә Бойлар Сабасының Сабантуй комплексында спортинг компакт буенча Россия Кубогының 6-нчы этабы үтте. Ярышларның ачылышы тантаналы шартларда оештырылды. Анда Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов та катнашып сүз алды. Ул Рәсәй төбәкләреннән җыелган спортчыларга Саба җирендә көч сынашуда уңышлар теләде. Уважаемые участники соревнований, дорогие наши гости, мы рады вас приветствовать в нашей республике Татарстан, в республике, которая славится своими большими спортивными традициями, где у нас культивируются очень многие виды спорта, в том числе компакт-спортинг. Вот благодаря руководству нашей республики у нас в провинции, в Саибинском районе построен такой замечательный комплекс по стендовой стрельбе. Этот вид спорта у нас относительно новый, но за это короткое время у нас уже есть свои кандидаты в мастера спорта. Член сборной России по стендовой стрельбе, это у нас Зелена Батыршина. Для нас очень приятно, вдвойне приятно и почетно, что один из этапов Кубка России проходит у нас, именно в Саибинском районе. Это большая честь для нас. Но у нас сегодня двойной праздник, это праздник этап Кубка России, и у нас сегодня в районе проходит национальный праздник Сабантуй, так что, пользуясь случаем, приглашаем вас на свой праздник, национальный праздник, ознакомиться с нашими национальными традициями. Мы очень рады вас видеть на нашем празднике. Но традиционно открываете соревнования от имени руководства нашего Саибинского района. Поздравляю вас с открытием этапа Кубка России, желаю вам удачи и побед. Спасибо. Спортинг компакт буенча Россия Кубогының 6-нчы этабы баш судьясы Дмитрий Романенко ачылышта төп кагыйдәләр, ал шартлар белән таныштырды. 6 категориягә көч сынашу оештырылды. Спортчылар ир-атлар С һәм Б, яшь үсмерләр, хатын-кызлар, ветераннар категорияләренә бүленеп, ату буенча үз мөмкинлекләрен ачыклады.
Җиңүчеләрне барласак, собалар исемнәрен яшь үсмерләр категориясендә күрергә мөмкин булды. Байлар сабасыннан Руслан Гарипов 2-нче, Данис Закиров 3-нче урын ияләре. Иң сөенечлесе команда зачетында яшь үсмерләр арасында Сабантуй балалар һәм яшь үсмерләр спорт мәктәбенең 2 командасы 1-нче һәм 2-нче призлы урынны алдылар. Җиңүчеләр сафын Чиләбе, Ижау, Калининград, Новгород, Уфа, Липецк, Екатеринбург, Пенза, Вологда, Нефтеюганск, Салават шәһәрләрен тәкъдим итүче спортчылар исемлеге тулыландырды. Бу якшәмбедә, ягъни 16 июнь көнне Саба Сабантуе була. Барыгызны да бере буена милли бәйрәмебезне бергәләп иң яхшы кәеф күтәренкелегендә билгеләп үтәргә чакырып калабыз. Милли уеннарда көч сынашып, җырлашып ял итәрбез. Шәп концерт программасы белән Рифат Зариповны көтәбез. Бәйрәм вакытларында ут белән бәйле саклану чараларына да зур әһәмият бирсәк иде. Саба һәм Теләче муниципаль районнары буенча янгыннар күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Айнур Галимуллин шул хакта кисәтә. Аннары реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк студиясында очрашырбыз, бездән аерылмагыз. Дөрестән дәген соңгы вакытта безнең районда янгыннар очрагы артып китте инде. Менә бу соңгы 2 янгын бер атлы Шәмәрдәндә булды безнең. Аңынчы Юлбатай авылында булган менә шушы июнь аена кергәч кенә инде. Гомумән ел буенча алганда безнең быел 11 янгын очрагы теркәлде инде. Узган елга караганда бергә артып китте менә. Шуңа күрә инде кешеләрне тагын бер кат исләренә төшереп инде менә бигрәк тәген мичләр белән, электр чыбыклары, электр приборлар белән әзрәк сак булуларын, уяврак булуларын сорарым инде. Аннары шул форсаттан файдаланып безнең тагын хәзер менә бит Сабантуйлар килеп җитә районда, авылларда үтеп китсә дә районныкы булмады әле. Сабаның үзендә генә булгач инде күп итеп кунаклардан килүе көтелеп тора бит инде. Шуңа күрә кешеләргә тагын бер безнең битне шундый гадәт, кунакны кунак итәсе килә, мунчалар кертеп ашатабыз, тәмнәйбеләр пешерәбез инде. Тагын шул инде мунчалар якканда артыгын тиге ягып җибәрмичә инде, карап торып ягып, шута бәйрәмнәр күңел итеп үтсен, бәйрәмчә үтеп китсен инде тиге кайгы хәсрәтсез генә. Шулай ук менә урамда тиге шашлыклар пешерәләр, инде ухалар пешерәләр. Әлбәттә шуларны пешергәндә дәген учакларны караусыз калдырмыйча, сак кына итеп кыланып инде шушайтып менә бәйрәмнәрне үткәреп җибәрергә ясана инде. Шуның өстендә инде безнең тагын һәм менә печән сезоны килеп җитте. Кешеләр әкрен-әкрен печәндә ташый башладылар. Менә алып кайткан печәннәрне инде чырмага, сарайның чырмаларына сыймаган чиракта кайбер кешеләр бит менә тыкрыклар кырыена, үй каршыларына ияләр инде. Менә печәннәрне игәндә дә инде йортлардан, теге сарайлардан дип әйтик инде, тоже әзрәк ераграк арада дип әйтик бер. Аның арасы инде булай 50 метр каралган, теге бакча башларына ишеләрдән, бакча башларына шундый ерак теге куркыныч булмаган, якын тирәдә зданиялар булмаган җирләрдә урнаштырсалар тоже әйбәт булыр иде. Сүземне тамамлаганда инде әйтеп китәсем килә, что безнең менә җәйләр, бәйрәмнәребез бик матур гына күңел генә итеп китә күрсен инде, кавыф хәтәрсез генә. Аның барсыдан үзебездән тора инде. Сак булсак, барсыдан күңелле генә, тәртипле генә, теге саулык, сәламәтлектә, күңеллектә үтеп китәчәк. Алла белсә.